Сугыш каһарманы 79 елдан соң туган ягында кабат җирләнде. Шоллыда Кызыл армияче Кузьмин Никита Николаевичның җәсәден тапшыру чарасы узды. Ул Бөек Ватан сугышында катнашкан, Ржевск өлкәсендә һәлак булган, җәсәден зурлап җирләү өчен туганнары бергә җыелды. Никита Николаевичка фронтка киткәндә 22 яшь кенә була. Ул 371-нче укчылар дивизиясендә хезмәт итә. Башка йөзләгән мең солдат кебек үк 1942 елда Ржев шәһәрен азат итүдә катнаша. Кызганыч, документлар нигезендә туган ягына кайтырга насыйп булмый. 10 августта һәлак була. У меня в руках сейчас находится солдатский медальон, останки которого нам удалось обнаружить в ходе раскопок весенней вахты. Минем кулымда солдатның медальоны. Без аны язгы вакыты барышында табып алдык. Медальонны экспертиза ярдәмендә генә ача алдык. Кыр шартларында мөстәкил ача алмадык. Чөнки бу бик катлаулы эш. Ул капсула гильзада иде. Без аны укый алмадык. Белгечләр исем-фамилиясын таныды. Истабарлар отряды Бөек Ватан сугышында катнашучының туганнарын шәһәр хакимияте аша тапкан. Хәзер Шоллыда аның оныгы яши. Аның сүзләренә караганда, әбисе бабасы турында бик еш сөйләгән була. Бер-берсен яратып өйләнешүләре, яратып яшәүләре турында әйткән. Озак вакытлар алар бабаларын туганнар каберлегенә күмелгән дип ышанган. У нас есть данные, что он был захоронен в братской могиле. Бездә бабай туганнар каберлегендә күмелгән дигән мәгълүмат бар. Шуңа күрә без тыныч идек, бернинди эзләнүләр алып бармадык. Хәрби комиссариатта да ул Ржевск өлкәсендәге туганнар каберлегендә күмелгән дип уйлаганнар. Истабарлар бабайны табулары турында хәбәр иткәч, бу безгә бик дулкынландыргыч булды. Бик гаҗәпләндек. Бер катны ул фронттан җибәрергә өлгергән. Тик ни кызганыч, ул бездә сакланмаган. Сугыш герое белән хушлашырга туганнары гына түгел, шәһәр хакимияте, хәрби комиссариат вәкилләре һәм элеккеге хәрби хезмәткәрләр дә килгән иде. Истабарлар отряды якындагы елларда һәлак булган барлык солдатларның җәсәтләре дә туган җирләренә әйләнеп кайтачагына өметләнә. Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Шоллы.